Диджей буларак син хәзер чыгыш ясыйсыңмы? Музыкант буларак үзеңне вакыт табасыңмы шөгыльләнергә? Диджей буларак, беләсеңме, диджей карьерасы бит була микән инде, аны юкмы, чөнки Татарстанда диджейнг хәле кыла җәймәгән, аның кадәр популярлашмаган. Бармы ул юкмы? Аны культ итеп күрмиләр. Бар дөнья күләм таныш Теслар, Армин ван Бюрнер, аларның барысын да беләләр. Татарда диджей культ түгел бүгенге көндә. Культ булырга мөмкин дискотекага килгән җырчы исеме беләләр. Алып баручы популяр булса, диджей күбрәк кырыйда кала ул. Аны никадәр рәнҗетәләр. Һәм бу дөрес түгел. Ансыгымлар икенче сорау. Карьераны шушы карьерага килсә, карьера дип сөйләштек бит. Нимә карьерага килсәк, бүгенге көндә сирәгрәк. Беренчедән вакыт җитми, икенчедән бәлки ул минем яшьлек кызыксынуы булгандыр, диджейнг. Ләкин шул вакытта яшьлек кызыксынуы булса да, ул минем җаным теләгән шөгылем, яратып башкарган шөгылем. Һәм мин аны шуннан да менә әйтик 30 яшьтә 40 яшьтә чыгып җаным теләп уйный алам. Үзем өчен. Бүгенге көндә сирәк чыгыш ясыйм. Бүгенге көндә тәкъдимнәр күп. Башка шәһәрләрдән дә тәкъдимнәр күп. Заманында үземне күрсәтеп өлгерәштем. Ләкин инде син башка баскычка күтәрелергә телисең, әйеме? Ләкин онытып калдырмыйм. Үземнең күңел халәтендә шул музыкага карата мәхәббәтне чыгарыр өчен теге яки бу организаторны чакыруына каршы килмичә уйнап алырга мөмкинмен. Әгәр якында булса, Казанда булса. Әйе. Музыкант буларак, беләсеңме, музыкант шулай күңел халәте. Мин музыкант шулай хәзер соңгы арада тотынган юк, инструментка тотынган юк, аранжировкалар, ремикслар. Ләкин синдә күпмедер музыкаль белем бармы? Бар, минем. Синең белемнәр профессиональ юк. Профессиональ юк. Минем белемгә килгәндә мин инглиз теле укытучысы. Бу инде диплом минем инглиз теле укытучысыныкы. Бүгенге көндә журналистиканы алам, ләкин музыкаль белемне алдым мин. Бар бит теге мәктәп каршындагы түгәрәкләр. Мин фортепиано классы буенча алдым. Начар түгел. Начар түгел, ләкин ул вакытта менә миңа кирәк булыр әле дип өйрәнсәм, чөнки миңа бар әти бар дип әти җибәрде дә. Гадәттә шулай була бит ул. Син берәр түгәрәк киергә тиеш, яки карате, яки пианино. Мине менә шулай итеп җибәрделәр, мин аны теге дип өйрәндем инде. Ләкин ул вакытта белгән булса кирәк була дип. Һәм ул кызыксыну бар бүгенге көндә. Идеяларда йөри, бәлки әле алдагы елларда минем вокальный формада, бәлки шулай музыкаль әсәрләр иҗат итү формасында үзем өчен бәлки танылыр, исем ишетелер дип әйтәм. Туйлар алып барасың дип ишеттем. Бу синең хоббиме, өстәмә эшме, нәрсә бу? Менә шуннан да яхшы тамада ул айваз дип әйтәләр. Бу яхшылык нәрсәдә чагылыш табасың? Туй буенча, беләсеңме, күп кенә танылган, беркемгә сер түгел танылган җырчылар, танылган радио барышы, теле алып баручылар, алар эштән тыш шушы кәсеп белән дә шөгыльләнә. Әлбәттә, бу миңа кагылмыйча калмады, чөнки мин теле алып баручы, радио алып баручы. Һәм бу кәсепне чыннан да бер өстәмә акча кебек карыйм мин. Шул вакытта мин бер дә кимсенмим. Үземнең туйларда эшләп йөрүемә күп кенә җырчылар кимсенергә мөмкиннәр. Бу минем теге масса күләм чаралардан турыда әйтмиләр. Ничектер минем статусыма, туйларда җырлаучы җырчы дип. Мин кимсенмим, киресенчә горурланам, чөнки әгәр дә бар икән, халык әйтсә инде алып баручы яхшы дип. Талантым бар икән, мөмкинчелегем бар икән, нигә әле моның белән шөгыльләнмәскә? Син инде кичкенәдән үзеңә максат куеп, үзеңне сынап, сүз белән түгел, эш белән дәлилләп килдең, әйеме? Сиңа күбрәк күренәдер инде. Читтән түгел менә үзеңнең фикереңне беләсем килә. Менә кеше әйтә ала бит, мин чыннан да җегетләр, тырыштым мин. Бүгенге көнгә кадәр мин куйган амбицияларны, куйган максатларыма ирешеп килдем. Чөнки мин студент вакытта диджей буласы килә дидем. Диджей сүзне әйттем, һәм инде анысы икенче мәсьәлә, ничек итеп мин аны яуладым. Мин әйттем эшлим дип, булдым. Бер ара үткәч мин әйттем, буласы килә минем радио алып баручы дидем. Мин әйттем үземә кайчандыр. Һәм менә бу күреп торасыз, бу мин алып баручы. Алчы радиосында эшләм, татар радиосында эшләм. Әйттем мин бер ара радиога кергәндә. Тиздән телевидение ачылырга тиеш, минем теле алып баручы буласы килә дидем. Һәм буны күреп торасыз, минем безнең программа бар. Бу Алла рәхмәте һәм кешенең теләге, бәлки чыннан да фәрештәләрнең амин дигән сәгатьне туры килеп торгандыр минем теләкләрем. Чөнки мин турында һаман уйладым. Инде ничек итеп аңа ирешү, анысы инде гомумән икенче мәсьәлә һәм аның төрле юллары бар. Минем очракта шуны әйтәм, бернинди теге ятсыз юллар түгел, терәкле юллар түгел, мин гади эшчеләр гаиләсендә туган һәм шушы намуслы юл.
Хезмәт белән үткән юл, үземнең тырышлыгым белән үткән юл дип саныйм.